Жыл сайын булай, менә бу ташым жыл сайын. Кибеш авылында яшәүче 70 яшьлек Анна Блинова үзе өчен борчылмый. Язын гадәттә аның бакчасын гына су баса, йорт калкулыкта тора. Ул түбән урам күршеләре өчен борчыла. Быел су аларның йортларына кергән. Менә монда төшкәнгә 30 жыл уже килен булып төшкәнгә. Менә беренче тапкыр шулай бик күп керде. Идәнгә чыкканы жук я, менә быел идәнгә чыкты. Быел вообще күп. Әле ул тамашалык булганы жук я менә суның. Йорт хайваннары зыян күрмәде. Язгы ташу алдыннан аларны тагын да югарыракка күтәргәннәр. Тик менә йорттагы җиһазлар, идәннәр мактанырлык түгел дип зарлана авыл халкы. Ярлардан Нурминкә елгасы да чыкты. Татар Тауиле авыл халкы билгеләп үткәнчә, мондый күренеш инде берничә ел булмаган. Ел сайын чыкмый инде булай иттер. Бу 1-2 ел чыкканы юк яраны, яр белән генә тигезәнәдер иде, битәдер. Әби ел битенә бу булай. Бу якка совсем чыкка эссегәдер, менә бу якка чыгадыр юк безнечә. Әмма өйләргә кадәр су килеп җитмәгән. Әмма Черемышева авылын район белән тоташтыручы бердән-бер юлда күпер юылган. Халык бүген асылмалы күпер буенча икенче якка күчәргә мәҗбүр. Бу хәл елдан ел кабатлана.